Xeyirli kech dostlarыбыз. Менә инде 3-нче ел безнең һәр пәнҗешәмбе көн без тарихта эзлебез клуб берләшмәсе эшләп килә. Без инде монда үзебезнең үткән тарихыбызны барлыйбыз, үткән апаларыбыз эшләгән һөнәрләрне яңартабыз. Менә бүген сезнең өчен без сезгә бик таныш булса да, ләкин үз технологиясе булган май канаты ясауны тәкъдим итәбез. Аны сезгә безнең авылыбызның уңган апалары башкарыр. Хәзер аларны карап үтәрбез.